Әтәч тавышын да ишетеп булмый. Һәм шулай ук хәзер монда бер тавык та йомырка салмый, чөнки кош гриппы табылу сәбәпле барлык кош-кортларны да юкка чыгарганнар. Тавыклар булмагач, сарайга юл да, сукмак та салынмаган. Бу буш хәзер. Буш инде? Бу буш. Кетәклекләр. Хәзер сез... Монда чыгарадыр инде утарга теге. Ага. Шулай таш сарайда булган име? Ничә тавык иде? 23 тавык, бер сәтәш 24 бала. Кап-кара төтен булып, авыл өстендә төтен җанды инде. Озак ничә көн җандырдылар аны? Ике көн төтен күрдем инде мин, бүтән күрмәдем. Менә шунда иде, җыештырдым инде мин урында. Үзем ясап куйган ни анда куначалары. Кычкыра, кычкыра. Коптып, коптып, коптып киттеләр. Шушы урында мин 31 тавык асрадым. Гел шулар белән сөйләшеп йөрдем. Чыккан саен миңа җавап бирә торганнар, йомырка салалар. Мин ун мәртәбә чыгып керәем шушылар янына. Мин хәзер кая барырга тиеш, йөри дә алмыйм, аякларым отказать итте хәзер, йөри алмыйм. Чыгам да елыйм, чыгам да елыйм урыннарына. Урыннарын җыештырганда да йомыркалары шушында иде, аларны алып кердем елый-елый. Шушы галәмәт, ник алдан бер хәбәр итмәскә, предупреждение ясамаска? Мондыйны күргән юк бит инде, күргән юк, булган юк. Бик авыр хәлем, бик авыр хәлем, бик авыр. Йөри алмыйм, мин бит кеше кебек урамга чыгып йөрмим, анда-монда бармыйм. Гел шушы терлекләр белән, шул тавыклар белән сөйләшеп йөри торган идем. Шул хәтле чирләдем хәзер. Йөри дә алмыйм, чыга да алмыйм. Урамга да елаудан башым чыкмый. Чыгам да шунда карыйм, чыгам да шунда карыйм. Берни эшләп булмый. Язылган язмыштыр, язмыштан узмыш юктыр. Бардыр ул, калган тешләре дә. Шушындый итеп булмый инде, булмый. Булмый. Нинди чир, Калмашта чыккан. Без виноват түгел бит анарга. Әтергә иде баштан. Аның бары яшь тавыкларым да. Бик әрәм китте, бик авыр балалар хәлем. Мондый хәлне Ходай күрсәтмәсен. Адәм башына килмәсен, ярар, тавыклар булыр, Алла теләсә, үзем исән булсам, булыр. Ну, миңа авыр бүгенге көндә. Йөри алмыйм, аякларым отказать итә. Чыккан саен елыйм бит шушында. Бигрәк авыр хәл булды бу. Ничек алып киттеләр аны менә, ничек килделәр? Килеп тә керделәр кич белән. Нәрсә кигәннәр иде алар? Капчыклар алганнар, бер өч кыз бар иде анда. Мин инде күзем күрмәде, яхшылап аңлап та бетерәлмәдем, башыма суккан кебек булды да мин миңгерәүләндем. Бер ничек әтергә дә белмәдем. Капчыклары бар иде, шунда тотасыңмы тавыкларыңа диделәр дә алар. Кереп тә киттеләр, тутырырга да тотындылар. Тавыклар кычкыра-кычкыра саубуллашып минем белән чыгып киттеләр. Артларыннан карап калдым инде, нишләмәк телисең. Бер хәлең юк бит, кызым. Бер хәлең дә юк. Язмыштан узмыш юк инде бу. Бу ди торганнар, мескен ди торганнардыр инде, шунаргадыр инде. Моннан элгәре ничә ел элек сыерымны алып чыгып киткәннәр ие. Гел миңа килә торгандыр инде. Ярар, адәм башына килмәсен, балалар исән булсын, балалар карарлар, Алла теләсә. Йомырка сатып алырмын, пенсия алам. Ну, әрнедем, балалар, әрнедем. Бикләр дә әрнедем. Мондый кешегә язмасын. Хайван булса да жәл бит ул. Жәл. Мин өйдә юк идем. Илдар капчык тотып торган. Мин кермим, түлке шулай иттереп. Алар тотып алуга укол кадыйлар да, ди, капчык төбенә төшеп җиткәнче үлеп бетә тавык, ди. Шулай иттереп мин карап тора аламмы соң, йөрәгем жарылып үләр җүлә. Шулай, шулай. Әйе. Жалко, жалко. Бер-ике көнне җыладым, бик каты җыладым. Сарайга кергән саен буш бит. Ниләр, абзарлары буш. Менә быел язлыкта гына алган идек. Яңаларны. Жалко инде, конечно. Әтәчем жалко, әтәчем. Әй, менә болай итеп йөри йөри. Күрсәң, менә моны биек ул. Аның тиләрен күрсәң, чәчәк шикелле инде. Алла.